шушы арада бөтен дөнья татар яшьләренең 6нчы форумы булып үтте. Бик кызыклы очрашу, яшьләр үзләре бер-берсе белән кушуга, куанып, Казанга сокланып, сыйланып, аларны матур машиналарда йөртеп таралыштылар һәм шәп үтте дип әйтергә була бу форум, чөнки татар яшьләре бар, аларның арасыннан яхшы итеп эзләсәң, сайлап алсаң, хәтта менә шундый гүзәл үрнәкләре дә бар. Һәм аларның әлбәттә яшьлек, өйләнү, танышу, гыйлем алу дигән мәсьәләләрдән башка бераз сәясәткә дә кызыксыну бар хәзер бит инде. Кызыксыну чамалы дип әйтәбез инде. Алар бер тавыштан күтәреп алдылар Татарстандагы президентлык статусын сакларга, Татарстан булырга тиеш, безгә ул кирәк, һәм президент булырга тиеш, аны бетерергә дигән томми юнәлеш, канун дөрес түгел дигән шундый фикер резолюциягә кертелде һәм без шушы яшьләрнең менә әле генә сез караган фикерләрен тыңладыгыз һәм алар күп. Алар барысы да президентлыкны яклый, Татарстанны яклый. Ләкин мәсьәлә четерекле, чөнки 15нче елда бу федераль канун керә. Исем үзгәрергә тиеш. Шушы турда без тарих фәннәре докторы, бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты һәм бюро агзасы Дамир Исаков белән. Дамир әфәнде аңлату кирәк бит. Бу яшьләр кызык итеп әйтеп китә кәнишне. Ләкин тормыш бар, сәясәт бар, фәнни яктан бар, хукук бар. Әлбәттә безнең хакыбыз бар дәүләткә дә, республикага да, президентка да. Ничегрәк аңлатыйк хәзер халыкка һәм әгәр дә кирәк булса хакимияткә шушы яшьләрнең теләген, үзебезнең теләкне, депутатларыбызның теләген нинди аргументлар белән ныгытырга кирәк. Менә бу яшьләр форумының эшендә мин дә катнашып, шуңа күрә бер секциядә утырышта чыгыш ясадым. Мин чынлап та күрдем, яшьләр президент постын сакларга кирәк дигән чиракта күбрәк эмоциональ рухта хәрәкәт иттеләр. Ләкин бу бит эмоциональ сфера түгел, бу сәяси сфера. Һәм анда нәрсәләр барганын чамалау өчен безгә карарга кирәк Россиянең үзенең законнарына да һәм үзебезнең эчке эшләргә дә. Татарстан президентын бетерү турында канун, федераль канун булды андай. Ул теге бөтен Татарстанга кагылмый, бөтен республикаларда кагыла чынлыкта. Россиядә бер генә президент булырга тиеш дигән юл белән баралар, федераль закон чыгаручылар. Ләкин чынлыкта бу карарның ике законга ярашмаган ягы бар. Иң беренчесе бу Россия Федерациясының үзенең конституциясын боза. Шушы конституцияның өстеннән хәрәкәт итә бу закон. Чөнки Россия конституциясы нигезендә республиканың ичке төзелеше ул республика карамагында. Федерация субъектларының һәр кайсы өлкәнекедә, крайнекедә, республикада үзе ничек тели шулай хәл итә. Парламентында ничә кеше кирәк шуны сайлый. Аңа хәтта эштәге аның вәкаләтендә бүлеп бирү җирле хакимият кулында. Димәк, бу бер яклы хәрәкәт булып чыга. Бер яклы хәрәкәт ул билгеле федератив дәүләт булган Россиягә беренчедә туры килми. Бу конституцияны һәм гомумән Россиянең ичке төзелешен нык бозу дигән сүз чынлыкта. Бит инде беренче дигән Россия конституциясыннан югары була алмый аерым федераль законнар. Иң югары урында конституция алып тора. Әмма моның белән эш бетми. Россия конституция нигезендә республикалар ичке дәүләт булып саналалар. Ул автономия дигән сүз үзе дә шуны аңлата чынлыкта. Дөньядагы автономиялар алар шушы автоном статуслы дәүләт берәмлекләре. Инде әгәр дә без ичке дәүләт икән, без бу дәүләт кысасында үзебезнең аерым хокукларга ия булабыз. Шул исәптән әйттем инде ичке төзелеш мәсьәләсе буенча, ләкин ул гына түгел. Бит президент дигән исемне без күктән алмаганбыз. Ул Татарстан конституциясы нигезендә алынган исем һәм Татарстан парламентарийлары шуңар тавыш биргәннәр. Менә моны бер яклы гына бетереп аткан вакытта Татарстан конституциясы да бозыла чынлыкта. Ләкин бит әгәр дә иченә кирип карасаң, Татарстан конституциясы һәм Россия конституциясы килешү нигезендә генә бер-берсенә яраклаштырылдылар. Ул килешү бүген дә хәрәкәт итә. Ул килешү төзелгән вакытта Татарстан президенты дигән исем билгеле Татарстан конституциясы аркылы кирде бу шартнамәгә. Димәк, шушы шартнамәдәге
бозыла булып чыга. Бу бит шартнама хәзер Россия федераль законы дәрәҗәсенә ия. Думада расланды ул. Думада расланды 2007-дә 2007-дә. Ягъни бер федераль закон икенче федераль законга каршы килә булып чыга. Бу шулай ук закон кысасына туры килми чынлыкта, канун кысасына. Шуңа күрә менә төрле яклар уйлап караган вакытта билгеле өченче ягы да бар. Без бит татарлар милләт һәм Россия конституциясе нигезендә Россия ул шушы милләтләрнең җыелмасы. Ишегендә татар мөстәкыйль милләт була торып, шушы үзенең төп башлыгына исем дә бирергә хакы булмасын. Бу бернинди күздән караганда дөрес әйбер түгел минемчә. Шуңа күрә әгәр дә Татарстан парламентарийлары аяк терәп каршы торсалар, Россия законнары нигезендә, беренче рәттә конституция нигезендә Татарстанның президент исемен саклап калырга тулы хокукы бар минемчә. Һәм шул юнәлештә хәрәкәт кирәк тә. Яшьләрнең хисләре дип халкыбыз бар. 6 миллион рәсми булса да әле 6 миллион Россия татары бар дип аргумент бирәләбез. Ягъни без Татарстан гына түгел, бу Россиянең бик тәэсирле даирәләренең чыгарма таләп итүләре мөмкин дигән ансын әйтә алабыз әлбәттә. Әйтә алабыз. Аннан соң менә чираттагы бара торган сәясәткә дә карарга кирәк. Хәзер бит Россия бик тырышып Украинада федерация булдырырга тырыша. Инде республика төзеп аттылар Украина эчендә, 2 республика. Ул бит республиканың аның башлыкларда булырга тиеш була. Шуңа күрә менә сайланырга тиеш булалар. Һәм билгеле, әгәр дә алар теге рус телендә якларга теләсәләр, ул бит ул республиканың җитәкчеләренең исемнәре дә булырга мөмкин, президент исемнәре, эчке президентлар. Шуңа күрә менә Россиянең хәзер алып барган сәясәтендә дә безгә карата алып барган сәясәт каршы чыга шундыкта. Ягъни монда Аңлатып китик әле. Президентның моны исемен үзгәртү турында сүзендә барамы, әллә статусы турында сүз барамы? Менә сезнең республиканың башлыгы, аның президент булгач аның берләштергән зур вакаләтләре бар. Син башлык кына, синең вакаләтләреңне без хөкүмәткә бирдек, районга бирдек, парламентка бирдек, Мәскәүгә алдык дигән хәл куйыламы ди мәсьәлә, юкмы? алай гына алып Әллә сүз генә бу? алай гына алып бетер. Монда сүз генә түгел кызганча каршы. Алай гына алып бетерелми шул. Менә ул президент дигән исем дөнья кысасында ул бит дәүләтләр башлыгы дигән сүзне аңлата. Билгеле, спорт клубларында президенты булырга мөмкин. Ләкин монда бит сәяси сфера турында бара. Шуңа күрә ул Татарстан Яшелчә концернына кадәр була? була. Әмма монда Татарстан дәүләтчелегенә кагыла торган әйбер бу. Чөнки дәүләт төзелеше турында сүз бара. Шуңа күрә аны автоматик рәвештә алып китә алмыйлар бездән. Ул Татарстан дәүләтчелеге булган вакытта ул автоматик рәвештә барлыкка килә барбыр. Аның исемен дә үзгәртергә була, ләкин исем үзгәргән вакытта билгеле җисем бераз үзгәрә. Мәсәлән, әгәр дә Димәк, без сүзгә каршы гына түгел, сүз өчен генә түгел, президентлык статусы өчен көрәшәбез. Мәсәлән, башлык яисә глава дисәң, ул бит Россиянең гади өлкәсенең дә исем башында торучының исеме шундый. Губернатормы, главамы. Бит республика ул өлкәгә тигез була алмый беренче тәген. Барысы да субъект дип атала. Һәм шушы губернаторлар алар җыелганда Татарстанны бик мактап бетермиләр, алар мактыйлар үзләре кунакка килгәч. Ләкин тигезлек кирәк, аларның кашка такасы түгел, не аларга шундый привилегиялар дип тигел генә тавыш күтәрәләр бит әле. Юк, өлкәләргә мәсәлән республикага биргән кадәр вәкаләтне бирергә мөмкин. Мәсәлән, әгәр дә Россиядә федерация булса бирергә була. Әмма шул чиратта Алар да үзләренә вәкаләт сорамый. Татарстанның менә ул әле теге беренче шартнамәдәсендә булды, салымнар мәсьәләсендә дә бу сендә шовинизм була шунлыкта. Шуңа күрә ул без бит хәтта дотациягә яшәгән өлкәләр Татарстан кадәр вәкаләт, салым вәкаләте таләп итәләр. без бит киресенчә югарырак дәрәҗәдәге вәкаләтләр бирә кирәк дип чыгабыз. Татарстан элегрәк позиция шундай иде. Без шул яктан тигезләр кирәк дип уйлыйбыз. Теге түбәнгә төшереп башны кисеп кенә яисә бөгеп өстәл астына кертү бар бөтенесендәге республикалар өлкәләрне ул дөрес әйбер түгел. Ул федерациянең рухына каршы килә. Шуңа күрә монда беренче чиратта Татарстанның дәүләтчелеген саклап, шул президент исемен шуңа беркетелгән расларга кирәк безгә. Беренче өлкәләр белән тигез була алмый Татарстан, чөнки милли республика ул шушы территорияда яшәгән милләтнең дәүләтчелеге. Ул безнең Конституциядан һәм Россия таныган маддәләрендә барыбер күренә, чөнки мәсәлән Татарстан эчендә 2 дәүләт теле бар. Ул бит икенче дәүләт теле рус теленнән башка татар теле булгач, татар милләтенең аерым статусын күрсәтә торган әйбер. Һәм Россия Конституциясында бик тә беркетелгән ул әйбер Һәм мәсьәләләр. татар милләтенең бәлки бердән-бер дип әйтергә буладыр,
дәүләтчелек тарихы бар. Россиядәге татарның булачак Россияны тоткан милләт. Чөнки Алтын Урда безнең башка дәүләтләребез булачак Россия территориясенә тәңгәл дияргә мөмкин. Димәк, безнең татарның һәм Татарстанның чыгарма эшләргә, чыгарма сорарга, таләп итәргә хокукы бар. Юк, чыгарма чыгу өчен безнең башка сәбәпләр дә бар. Бу чыгарма бит инде, Әйе, чыгарма. чыгарма буенча безгә тартышырга мөмкин. Чөнки мин әйттем бит әле генә, безнең аерым килешү бар Россия Федерациясе белән 10 елга. 10 елга, ул әле хәрәкәттә. Шул Димәк, 17 елга кадәр тора алабыз дигән. Шул килешү нигезендә чынлыкта безнең элек эшләнгән конституция кабул ителде Мәскәү тарафыннан, федераль дәрәҗә тарафыннан. Шуңа күрә без шуңар таянып та бу мәсьәлә тирәсендә үзебезнең юридик һәм сәяси яклауны кыра алабыз. Һәм ул кирәк тә. Һәм соңгы сорау дип әйтик, бу турыда әңгәмәләребез тагы булыр әле. Беренче шу сөйләшүгә ничек карарлар икән сезнең карашка? Менә Дума бар, президент администрациясе бар, хәзерге фиркәләр, бик каты дәүләтчелек, хәтта шовинизм бик кабынган вакыт бит инде. Бу татарлар үзләренә таләп итәләр, баш бирмиләр дип, нитәләр, Жириновскийлармы, башка аяк акыллармы, Владимир Путин үзе фараз итеп булмый инде, әлбәттә, менә шулай да. Нәрсә, бөтенләй өмет булмаса, без тавышламас идек бит инде. Сәяси гипотеза әйтергә була, Русиянең хәле хәзер бик шәптән түгел. Дөньяда барган вакыйгалар уңаеннан, Украинага кирип баткан авырлыклар нәтиҗәсендә, шуңа күрә Путин үзе дә әйтте бит, Владимир Путин, Россия халкын берләштерергә кирәк, консолидацияләргә кирәк. Ләкин менә татарлардан шушы президент исемен тартып алсаң, әгәр дә республикаларның дәрәҗәләрен төшереп барсаң, ул вакытта ничек итеп син шушы федерация башында торып, шушы халыклардан кирәк вакытта ярдәм көтә аласың. Ул вакытта бит дуслык булмаячак. Бүген Татарстан татарлар белән Россия горурлана. Тышка да күрсәтә, беренче президент Бенjamin Шәймиевкә бүләкләр дә бирелде. Шушы халыкны, шушы республиканы кысрыклау, әлбәттә, бүген Россияны ныгытмас иде. Әйе, шуңа күрә мин уйлыйм, Мәскәүдә бу мәсьәлә тирәсендә карар гадина булмас дип. Һәм монда көрәш, әлбәттә, теге урам мәйданнары гына түгел, интеллектуаль көрәштә, депутатларын көрәше дә, акылда, мәгълүмат та күрәсен кирәктер. Һәр хәлдә безнең парламент бөтен мөмкин булган эшләргә тиеш. Рәхмәт сезгә. Сез Татарстан президентлыгы статус турындагы әңгәмәне, аналитик сөйләшүне тыңладыгыз. Анда тарих фәннәре докторы, Татар конгрессы башкарма комитетының бюро әгъзасы Дамир Исхаков катнашты. Татарстанның президенты, ягъни президент атамасы булырга тиешме, безгә кирәкме дигән андый сораулар менә соңгы вакытта Татарстанның президент атамасын алалар дигән сүзләр әлбәттә ул бик буршый. Ул Татарстанда яшәүче халыкны гына түгел, шул ук вакытта Татарстаннан читтә яшәүче татар милләтебезне дә бик буршый. Әлбәттә, Татарстанның һичшиксез мөтләк рәвештә президенты булырга тиеш. Чөнки безнең инде күпмедер беләбез, Россия белән без шартнамалар нигезендә республика буларак яшибез, договор нигезендә яшибез, һәм ул да Россия кануннарына туры килә. Без инде республика буларак үзебезнең дәүләтчелеге булырга тиеш, һәм дәүләт була икән аның президенты булырга тиеш. Һәм әлбәттә без аны яклыйбыз. Biz prezident atamasını aluğa karşı һичшиксез Татарстанның президенты булырга тиеш. Аны Татарстанда яшәүче татарларга түгел, бүтән дөньяга татарлар берләшеп аңа ярдәм итәргә кирәк, аны якларга кирәк. Һәм без дә аның белән бергә һичшиксез яклыйбыз, Татарстанга президент кирәк. Ул Татарстанның президенты гына түгел, без аны шулай кабул итәбез, ул дөньяда яшәүче бүтән 7 миллионнан артык татарның президенты дип. Шуңа күрә ул һичшиксез кирәк, без аның яклы. Глава булып калса, анда ул сүздән генә түгел ул. Глава аны падишах дип яки башка башлык дип, ил башы дип төрле атамалар бар, ләкин ул президент атамасы барбер дәрәҗә ул. Менә дәүләтчелекне аңлата ул. Аның исеме кайбер кеше әйтәләр, аның сүзен алыштырудан ни үзгәреш була дип, бик күп үзгәреш була. Ул аның дәрәҗәсен төшерә. Аның гына түгел, ул татар милләтенең дәрәҗәсен төшерә, татарның дәүләтчелегенең дәрәҗәсен төшерә. Шуңа күрә ул безгә һичшиксез президент атамасы кирәк. Ул шулай булып калсын иде һәм аның өчен бөтен татарлар бердәм булып якласак иде дип шундый теләк бар. Мин инде уйлыйм, безгә президентны кирәк калдырырга. Президент исемен дә кирәк калдырырга. Без татарлар әлбәттә торабыз, кая гына тормыйбыз. Татарстанда гына түгел. Менә мин
Birleşken Arap Emirlikleri'den kilebіз. Gururlanıp mında Tatarstan'a kilebіз. Bilebіз mında bizdeki prezidentimiz var. O bizning turumuzda kaygıradır. Şunun için prezident ismi de bitse, tişse, o gururlığımız bizniki kimeye. Bizning ko'ngillarimiz tişse şunlardan. Şunun için min uylayım, hem bizning bütün Tatarlar uylular Birleşken Arap Emirlikleri'nden. Bizge prezident ismin kirak kaldırıga. Prezidentimiz bizniki bulurga tiyiş. Elbette prezidentimiz bizniki bulmasa nesesi mi bula? O bit bizning Tatar devleti bite. Şunday bizning fikirlerimiz. Keç, hürmetli bizning televizor qarawchilar. Men o'zimning ismim Farid, Tuman shahridan. Mening o'yimcha bizga prezident ismligi, Tatariston prezident ismligi kerak deb o'ylayman. Chunki biz necha bo'lsa da Qo'sanqa kelib prezidentning shul Tataristonning ishine qarab tayanib, ular bilan birga do'stlikda yashab, do'stlik ko'prasini ko'rib, bir-birimizga tayanib yashagani tirishamiz. Chunki biz Sibir tatarlari, tüp Sibir tatarlari bo'lsak da, biz Tatariston bilan bek niq do'stlik ilimtada. Shunga ko'ra men o'zimningcha o'yim bilan prezident degan so'zni olib tashlashni yanglish etib ko'raman. Ник deganda prezident Tataristonning prezidenti bo'lgan, ul bo'lsa bizga yengilroq bo'lar. Bo'lmasa alдағы kunlari biz qaysi yoqdan yaxshi bo'larmi, yomon bo'larmi biz bilmaymiz. Bugungi kunda bizning Allohga shukr Tataristonga biz tayanib yashaymiz. Universiadalar o'ta, ham forumlar o'ta, zo'r tatarlarma, yoshlar forumimi, o'qituvchilar forumimi, musulmonlar forumimi, ul men o'ylayman, shol bizningki prezident bo'larak Allohga shukr babay bizning Mintemir Shaymiyev boshlab, ani bizning Rustam ulı Nurg'ali, Rustam abay davom etdi. Shunga ko'ra men o'ylayman, bunda bizga prezident kerak deb. Chunki Tataristonning olg'a to'g'ri ketuvida Alloh bersa, tog'da yangi o'zgarishlar yaxshi yoqdan deb biz ishonib qolamiz. Onun uchun prezident Tataristonning prezident ol yuqori daraja etib ko'ra. Endi men adabiy tiline ko'chdim. Chunki ikki tilda endi сөйләшеп öğrendim. Qozon yoqlarına yurib, men Tatar yoshlar uyushmalarini uyushtirib turgan kishi bo'larak, men o'ylayman, bizga Tatariston prezidenti kerak. Ул darajasi da kerak, ham onun Tataristonning правительствосы da kerak. Chunki tatarlarning problemasini решать ете turgan, bizning problemalarimiz bo'lsa kelib so'rab buluşchilik yoqdan nechikdir so'rab kela turgan yerimiz bor. Shunga ko'ra tilimiz saqlanib qolsin, ham prezident da saqlanib qolsin deb shunday umidda qolamiz. Butun tuman o'lkasi yoshlar ismidan endi men umidda shunday qolaman.